Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Балалар сәламәтлеге хакына педиатрлар куркыныч тудыручы синдромнар турында кисәтә. Это, к сожалению, очень большая беда и очень большое горе. Мы призываем всех родителей быть внимательными, бдительными. Акварель һәм нәфис сәнгать академияләре. Әлмәт картиналар галереясында яңа күргәзмә. Төрле размердагы кылкаләм, әлбәттә, буяулар. Шулай булганда үзеңнең хыялыңны һәм төрле идеяләреңне тормышка ашыруы бик җиңел, ди белгечләр. Европа дөнья чемпионнары һәм олимпия медалистлары. Колабызда Идел буе федераль округы чемпионаты тәмамланды. Күп кенә безнең спортсменнарыбыз бүгенге көндә яшьләр буенча да, олылар буенча да Россиянең сборной командасына кереп әйтергә кирәк, ярышларда катнашалар. Бүген Татарстанда республиканың дәүләт флагы көне билгеләп үтелә. Татарстан дәүләт флагы 1991 елның 29 ноябрендә ТССР Югары Советы карары белән расланган. Триколор авторы республиканың халык рәссамы Тәвил Хази Әхмәтов. Әлмәттә дә флаг көнен төрле чаралар белән билгеләп үттеләр. Иң элек Әлмәт яшьләре велосипедларда шәһәр буйлап зур Татарстан флаглары тотып велосипедларда үттеләр. Катнашучылар яшьләр үзәге янына җыелып Мәрҗани урамына кадәр чаптылар. Шулай 25-нче мәктәптә флаг көне кысаларында 6 мәктәп укучылары арасында брейн ринг оештырдылар. Дәүләт символлары герб, флаг һәм гимн аларның тарихына кагылышлы булган төрле катлаулыктагы биремнәрне катнашучылар шишәргә тырышты. 2 декабрьдә мөлкәт салымнарын түләү вакыты тәмамлана. Әгәр салым вакытында түләнмәсә, салым түләүчегә пени исәпли башлаячаклар. Салым органы түләү турында таләп җибәрәчәк. Әгәр бурычлы кеше аны игътибарсыз калдырса, судка мөрәҗәгать итү һәм суд приставлары тарафыннан бурычны мәҗбүри түләтү дә каралган. Түләүләрне, бурычларны һәм салымнарны Россия федераль салым хезмәте сайтындагы салым түләүченең шәхси кабинетында, физик затлар салымнары мобиль кушымтасында, дәүләт хезмәтләре порталында тикшерергә мөмкин. Шулай ук түләүне банкта яки почта бүлекчәсендә башкарып була. Әгәр ниндидер сәбәпләр аркасында сез түләүләр белән килешмисез икән, дәүләт хезмәтләре салым түләүче кабинеты аша һәм шәхси кабул итүдә салым инспекциясенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бәла аяк астында дип халык юкка гына әйтмәгән. Гаиләдә баланың куркынычсызлыгына бер нәрсә дә куркыныч тудырмый дип уйлау хата. Әлмәт педиатрлары кинәт балалар үлеме синдромы һәр гаилә өчен куркыныч икәнлеге хакында кисәтә. Нәкъ менә шушы темага балалар поликлиникасында даими рәвештә узучы пациент мәктәп кысаларында сөйләшүләр бара. Очрашуга ата-аналар һәм поликлиника практикантлары килә. Шуларның берсендә Алсу Әхмәтҗанова да булып кайтты. Педиатрлар сабыйларның кинәт үлеменең төп сәбәбе ата-аналарның игътибарсызлыгы һәм ваемсызлыгы ди. Беренче чиратта баланы дөрес карамау, белем дәрәҗәсе түбән, балага ата-анадан игътибар җитәрлек булмау. Быел Әлмәттә булган 2 үлем очрагында да сабыйның ата-аналары сәбәпче. Яңа туган сабый аерым караватта, ләкин әти-әниләр белән бер бүлмәдә йокларга тиеш. Шулай ук баланы дөрес ашатырга да кирәк, бигрәк тә төнлә. Имезгәннән соң сабыйны вертикаль рәвештә тотарга тиешлеген барлык ата-ана да беләдер кебек. Ләкин трагедияга китергән очраклар киресен сөйли. Случаи младенческой смертности на дому, они... Өйдә сабыйлар үлеме Әлмәт өчен яңалык түгел. Бер очракта әни белән әти бергә йоклый, әни баланы ятып ашата һәм берникадәр вакыттан соң баланы үлгәнне ачыклана. Икенче очракта ата-аналар аерым йоклый. Улы бала борчылганга күрә әнисе аның янына икенче бүлмәгә китә, кечесе әтиләре белән була. Баланы ашата да янәшәсенә сала. Күпмедер вакыт үткәч баланың томаланып үлгәне ачыклана. Сабый үлеме зур трагедия. Без очратыбызда ата-аналарны уяу булырган дибез. И папа спали раздельно, очень беспокоился старший ребенок, и мама со старшим ребенком ушла в другую комнату. Малыш тоже беспокоился, и уход за ним
взял папу, накормил его смесью, положил его рядом с собой, утром проснувшись, обнаружил ребенка мертвым. Вот это, к сожалению, очень большая беда и очень большое горе. Мы призываем всех родителей быть внимательными, бдительными. Әлеге фаҗигале хәл булган гаиләләрнең балаларын үзләренең игътибарсызлыгы аркасында югалтканнарның тарихы һәрбер кешегә гыйбрәт булса иде. Яшь әти-әниләр гаиләдә берничә бала тәрбияләп үстерүче ата-аналар өчен дә әлеге бик баналь кагыйдәләр йөрәкләренә үтеп керсә иде, ди табиблар. Мы о ней кричим об этой информации, чтобы максимально... Без бу мәгълүмат турында һәр йөрәккә мөмкин кадәр барып җитсен өчен әйтеп кенә калмыйбыз, кычкырабыз. Без бу турыда гел сөйләшәбез, медицина көллиятендә лекциялар белән чыгыш ясыйбыз. Тәҗрибәсез булганга яшь әти-әниләр белән дә эшлибез. Как раз таки молодые мамы, то есть в возрасте 20 лет, они неграмотны в этом плане. Еще одежда сверху. Очрашуда шулай ук тәрәзәдән егылып төшкән балалар турында да әйтелде. Быел Әлмәттә алар 4. Табиблар әйтүенчә, бу фаҗигале очраклар да ата-аналарның игътибарсызлыгы аркасында булган. Алсу Әхмәтҗанова, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Барысы да балалар хакына да, барысы да алар өчен. Азнакайда иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы Бөтен Россия һөнәри бәйгесенең муниципаль этабы узды. Анда район һәм шәһәр мәктәпләрендә хезмәт куючы 9 укытучы көч сынашты. Аны безнең иҗат төркеме дә күзәтте. Бәйгенең беренче өлеше ачык дәрес форматында узды. Конкурсантлар биредә яңа технологиялар кулланып, үз тәҗрибәләрен күрсәтәләр. Әйтәбез менә кем бу дәрестә бөтен әйбердә яхшы аңладым, яхшы белдем дигән уй булса, чыгып нурларыгыздан бер көтәсез. Гөлүзә Гәрәйшина Тымытык урта мәктәбендә 2006 елдан бирле эшли. Укучыларының уңышлары белән горурлана. Шушы эшләгән дәверендә зур уңышларга ирештек укучылар белән дә. Казанда инде 2021 елда призлы урын алды укучым. Фазлыева Алсу дигән укучым һәм дә 2024 елда инде Ихсанова Сәйдә дигән кызым шулай ук призер булды. Үземнең куйган максатларыма ирештем дип уйлыйм. Миләүшә Шайхулова җиңү бистәсеннән, хезмәт стажы 36 ел. Тәҗрибәле укытучының дәресе дә кызыклы булырга ошаган. 8-нче сыйныф укучылары белән сыйфатларның җөмләдә кулланылышы, сыйфатларга морфологик анализ ясау дигән темага дәрес үткәрәчәкмен. Дәресемдә яңа технологиялар кулланырга тырышам, анда сүзләр булыты алымын кызыклы булыр дип уйладым укучыларга, шуңа таянырга уйлыйм. Интерактив тақта, дидактик материаллар куллану, уен формасын кертү, балалар белән аралашу, компетентлы жюри һәммәсен дә бәяли. Күбрәк интерактив формада видеолар белән, кыска гына информация белән эш итәргә кирәк, һәм бу балалар бик хәрәкәтчән. Шуңа күрә дәресләр инде кызыклы формада барырга тиешләр һәм шул ук вакытта билимдә, көчле билимдә бирелгә тиеш. Иң мөһиме, балаларда татар телендә укырга теләк уяту диделәр белгечләр. Бәйгедә барысы 9 конкурсант катнашты. Алга таба алар мастер-классларда күрсәтәчәкләр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Оста һәм укучы Әлмәт картиналар галереясендә әнә шул исем астында яңа күргәзмә ачылды. Бу юлы калабызның иҗат сөюче дусларына үз эшләрен Сергей Андреяки һәм аның Акварель һәм Нәфис сәнгать академиясе педагоглары һәм студентлары тәкъдим итте. Күргәзмәне ачу тантанасында Рәдифә Нугманова булып кайтты. Картина язу өчен беренче чиратта әлбәттә инде теләк кирәк. Монардан тыш төрле размердагы кылкаләм, әлбәттә буяулар. Шулай булганда үзеңнең хыялыңны һәм төрле идеяләреңне тормышка ашыруы бик җиңел, ди белгечләр. Шуңа да карамастан техникалар төрле һәм бу техникаларның иң башында акварель техникасы тора. Тиреннән караганда акварель техникасы да төрле була. Мисал өчен Санкт-Петербург акварель мәктәбе Мәскәүнекеннән нык аерыла ди белгечләр. Беренчесе бер сулышта язылып, рәссамнан төгәллекне таләп итсә, икенчесе күп катлылыгы белән сокландыра. Сергей Андреяки мәктәбе әнә шуның белән аерыла. Күргәзмәне ачу тантанасына килгән һәркем бу хакта белеп кенә калмады, оештыручылар алып барган экскурсиядә дә катнашты. Привезли работы Сергея Николаевича Андреяки. Без Сергей Николаевич Андреякиның эшләрен алып килдек. Алар күп түгел, шулай да останың иҗатында әһәмиятле хезмәтләр. Моннан тыш укытучылар һәм студентларның да эшләрен алып килдек. Алар жанр ягыннан да, башкару техникасы ягыннан да төрле. Работы наших студентов, они очень разнообразные. Это
разнообразие заключается и в жанрах, и в техниках. Портрет, пейзаж, натюрморт жанрындагы 143 аферт, күп катлы акварель, моюлы буяу, графика, витраж техникасында эшләнгән. Һәрберсе кабатланмас, һәрберсенә карап рәсем сәнгатенең асылын өйрәнергә була. Пришли мы со своими учениками. Бүген без укучылар белән килдек. Аларга Андреяки техникасының матурлыгын күрсәтәсе килде. Шуңа күрә күргәзмә ачылышы турында ишеткәч тә тизрәк бирегә юнәлдек. Объяснить, как все это создается. Вот, и мы сразу же, как только узнали, что будет открытие сегодня, прибежали. Күргәзмә картиналар галереясында 16 гыйнварга чаклы дәвам итәчәк. Радифа Нугманова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Сәламәтлеге ягыннан мөмкинлеге шикле кешеләр үзләренең сәләте ихтыяр кеше белән шак катыра. Алар төрле чараларда актив катнашалар, спортта да бирешмиләр. Азнакай районы спортчылары әле күптән түгел генә республика беренчелегенә кубок яулап кайттылар. Бүген районда 5000-гә якын физик мөмкинлеге шикле кеше исәпләнә. Алар арасында талантлы җырчылар да, рәссамнар да, спортчылар да бар. Айрат Кәримов тумышы белән Бөгелмә районыннан 3 ел элек Азнакайга күчеп килгән. Күчкәннән соң Азнакайда спорт командасына тәкъдим иттеләр, киттеләр. Шуннан йөреп киттем инде. Йөрибез чоңгы ярышларына, кыш көне тенниска, стөл теннисына. Аннан җиңел атлетика буенча барабыз, йөрибез. Аннан тагы шахмат түрі бар безнең. Собага барган бар, Мамадыш, Нижнекамский. Азнакайның спорт командасы 2010 елдан оешкан. Бүген анда 30-дан артык кеше шөгыльләнә. Күрсәткечләр дә елдан-ел яхшыра ди команданың тренеры Олеся Халикова. В 2024 году по 2024 елда Татарстан чемпионатлары һәм беренчелегенең 18 ярышы нәтиҗәләре буенча өлкәннәр арасында 1нче урында һәм балалар арасында 2нче урында. Менә безнең кубоклар. Бу дәрәҗә, бу безнең районның горурлыгы. Алар шундый искиткеч кешеләр, спортчылар, ата-аналар. Безнең шәһәр җитәкчелегенә, спорт җитәкчелегенә зур рәхмәт. Без барыбыз бергә бөтен көчебез белән моңа ирешәбез. Всеми силами всего этого достигаем. Мөмкинлеккә шикләр юк диләр. Азнакайда да яңа мөмкинлекләр туа, программалар гамәлгә аша. Шәһәрнең Чатыртау арена спорт комплексында балалар өчен интерактив бүлмәдә эшләп килә. Биредә шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Мәсәлән, менә монысы велотренажер. Әлеге бүлмә 2021 елда безнең заман иҗтимагый проект кысаларында булдырылган. Ә менә бу залда өлкән яшьтәгеләр шөгыльләнә һәм мондый мөмкинлек Татнефть компаниясе ярдәме белән булдырылган. Татнефть компаниясе ярдәме белән оешкан слэдж хоккей түгәрәге дә уңышлы эшләп килә. Без аларга бик куанып торабыз. Аны атнага 2 мәртәбә киләләр Литваға. Тоже алар ярышларга әзерләнәләр, российский ярышларга. Конечно, командалар күп түгел, Азнакайда безгә булу шундый группаны оештыру бик күркәм әйбер. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу көннәрдә Әлмәт киләмендә дә кызу ярышлар узды. Татнефть спорт комплексында грек-рим көрәше буенча Идел буе федераль округы чемпионаты узды. Аның тантаналы ачылышында мәртәбәле кунаклар да катнашты. Араларында Европа һәм дөнья чемпионнары, шулай ук бу спорт түрендә Олимпиадада җиңү яулаган данлыклы спортчылар да бар иде. Грек-рим көрәше буенча уза торган Идел буе федераль округы чемпионатында 300-гә якын кеше катнаша. Шуларның 100-ы ул спортчылар, калганнары исә тренерлар һәм җанатарлар. 100-дән артык спортчы һәм 30 тренерның Әлмәткә җыелу сәбәбе шактый җитди. Булачак Россия беренчелегендә катнашучы көчлеләрне билгеләү. Бу инде һәр төбәк үз дәрәҗәсендә ярышларны уздырган һәм иң лаеклыларына өмет баглап елның төп ярышларына әзерләнгән дигән сүз. Шуңа күрә спортчыларга теләктәшлек белдерү өчен кунаклар да күпләп җыелды. Шул исәптән Олимпия чемпионнары Алексей Мишин белән Николай Монов та. На сегодняшний день в Республике Татарстан довольно-таки значимое место среди других видов спорта занимает. Бүген Татарстанда спорт көрәше югары урында, бигрәк тә яшьләрнең өлеше зур. Татарстандагы ярышларның оештыру һәм уздыру дәрәҗәсе дә зурда. Ел саен уза торган юниорлар чемпионаты Россия җыелма командасын көчәйтүгә бер сәбәп. Те возможности, которые сегодня республика дает, прежде всего у нас для спорта высших спортивных достижений, потому что у нас каждый год вот этот всероссийский турнир, который проходит у нас
Казани является стартовой площадкой для юниорской сборной команды России, где определяется списочный состав для межсезонной работы сборной команды России. Я приехал, чтобы не только поддержать своих, но и поддержать... Мин бергә егетләргә теләктәшлек белдерү өчен дә Әлмәттә уза транспорт бәйрәмен куәтләү өчен дә килдем. Чөнки нәкъ менә биредә булачак Европа, дөнья чемпионнары, Олимпия уеннары йолдызлары булуына ышанычым зур. Свой регион на чемпионате России. И именно из этих звездочек, которые здесь вот сейчас борются, возможно, в будущем кто-то из них будет представлять нашу страну на чемпионатах мира и Европы и, дай бог, на Олимпийских играх. Татарстан муниципаль бәйрәмлекләре советы ассоциациясе рәисе, Республиканың грек-рим көрәше федерациясе президенты Экзам Габайдуллин сүзләренчә, бу спорт төре Татарстанда 9 меңнән артык кешене берләштерә. Араларында әлмәтлеләр дә иң көчлеләрдән. Алар инде менә Россия командасы составында илебезнең данын яклаган егетләр инде. Бүгенге көндә дә Әлмәтнең көрәш мәктәбе ул бик көчле. Монда бик әйбәт тренерлар эшли. Күп кенә безнең спортсменнарыбыз бүгенге көндә яшьләр буенча да, олылар буенча да Россиянең менә сборной командасына кереп әйтергә кирәк, ярышларда катнашалар. Уеннар 2 көн дәвамында узды. Барлыгы 10 категория гәүдә авырлыгында медальләр комплекты уйнатылды. Җиңүчеләр үз өлкә һәм республикалары данын Россия чемпионатында яклаячак. Рәдифә Нугманова, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Иртәгә 30 ноябрьдә Татнефть спорт комплексында Россиянең спорт мастеры, Татарстанның атказанган спорт мастеры, республиканың физкультура отличнигы, милли көрәш буенча дөнья чемпионы, 7 тапкыр Россия, 8 тапкыр Татарстан чемпионы Ильяс Галимов истәлегенә Билбау көрәше буенча турнир узачак. Чарага күренекле спортчы якташыбызны искә алырга теләгән һәр спорт сөючене көтеп калалар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының тур трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендәге сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызны рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат, хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге яңалыклар шулар иде, киләсе тапшыруларда очрашканчыга кадәр.